Татарстан чемпионат белән үзенчә саубуллаша милли моңы, милли биюләре белән WorldSkills'ның соңгы көне моңсуландырса да җыр биюгә, уен-көлкегә урын табыла. Казан уртасында кунакларга төрле мастер-класслар үткәрәләр. Алманнар татар көенә бии, австралиялеләр җырлый. Менә шулай өйрәтеп, күрсәтеп, мактап, татар бию серләре ачыла. Баламишкин көйләренә алманлылар да баса. Сәгать дигәндә парлы бию әйләнү гөрләвек уенына да өлгерәләр. Безнекенә бер дә охшамаган татар бию алымнары бик авыр, әмма даими бийсәң булдырып чыгарлык. Бик яхшы, әйбәт. Тазалык, бәхет, шатлык барыгызга. Чит өлкәләрдән, чит республикалардан, чит илләрдән кунакларга үзебезнең милләтебезне, татар барлыкны күрсәттек. Бии барганнарны Бауман урамының икенче башында Казан Нуры ансамбле сәламләде. Татар моңы чит ил кунакларын битараф калдырмый. Моңарчы Россиядә булганым юк иде. Бик ошады. Халка кунакчыл, музыкасы йөрәккә кереп кала. Әйләнеп кайтырмын дип өметләнәм. Татар музыкасын тыңлау рәхәт. Шуны әйтә алам, алман иле музыкасына нык охшаган. WorldSkills чемпионаты белән саубуллаша. Кемдер елмая, кемнеңдер күзләрендә яшь тә күренә. Әмма Татарстан масштабы белән генә түгел, үзенең милли биюе, милли җырлары белән дә истә каласы килә. Һәм мондый мастер-класслардан соң татар биюе, татар моңы бар дөнья буйлап таралачак. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.